Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Барыбыз өчен дә иң матур, иң мөкатдәс саналган җомга иртәсендә сезнең белән эфирда мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Татар халкының гасырлар дәвамында кичергән михнәтләрен санап кына чыгу өчен дә бик күп вакыт кирәк булыр иде. Ил белән бергә күргәннәре өстенә нәкъ менә татар, мөселман булган өчен генә дә күргәннәре дә җитәрлек. Шуларның берсе 1897 елгы Россия халык санын алу вакыйгасы белән бәйле михнәтләр. Әйе, патшадан гел этлек, кысу-җәберләр генә күреп өйрәнгән мөселман татарлар бу җанисәпне дә астыртын бер гамәл, исәпкә алынганнарның һәммәсен дә көчләп чукындырачаклар дип кабул итәләр. Диннән язганчы, кендек каны тамган җирләреннән ташлап китәргә ризалашучылар да җитәрлек була ул чакта. Бүгенге кунагыбыз моннан 127 ел элек динебездән язмыйбыз дип Төркиягә чыгып киткән Абдулла абзый белән Миңҗамал апаның нәсел дәвамчысы Әхмәт Шаһин. Хәерле иртәләр. Хәерле иртәләр. Әхмәт әфәнде. Мөхтәрәм милләттәшләр һәм Миназым аби. Казанга нинди җилләр ташлады? Казанга бу минем икенче тапкыр килүем. Birinci тапкыр 2007 yılda келген idik 4. Tatar Kongresi'ne. Bizni avuldan şakırganlar idi. Delegat etip? Delegat etip. Ул вакытта килгәндә һәм делегат булдык, һәм дә Башкирия якларында Каургази районы Толбазы yakında Kurmanay, Sultan Murat hem İsmail avullarına gittik. Babayların, ebilerin, ebi babayların avullarına. Anda 2 gün kaldık. Lakin dostluğumuz andaki kişiler bilen devam etti. Devam etti. Takın sakındık. İkinci tapkır. Şunda barga cenazesi değil mi? Şunda barga için kildik. Hem Kazan'da hem başka yerde küp dostlarımız var. Bir muhabbet için kildik indi. Başka bir dostluklarımızı nıkıtırga geldik, kildik. İnşallah. Başka bir maksatımız yok indi. Бик әйбәт. Ләкин менә бүген телевизор караучылар уйлап куя торганнар ди. 127 ел элек үзләренең туган җирләреннән киткән әби бабаларыннан соң онык килгән Казанга, әйме? Онык килде. Әйе, онык килгән. Менә ул телне ничек саклады икән? Ул без бит инде хәзер Казанда яшәп тә үзебезнең татарлыгыбызны ничек дип әйтим инде, балаларга, оныкларга бирә алмый башлар дәрәҗәсенә җиттек. Менә кем өйрәтте икән сине шундый телгә, татар телен онытмаска? Әбием безнең өйдә яшәде, Мәрьям әбием. Мин мина бик күп туган әби бабайларының туган якларыннан хикәятләр аңлата иде. Балачакта. Ул үзе Төркиядә туганмы? Төркиядә туган, әйе. Ләкин әнисеннән, әтиеннән килгән истәлекләре. Килгән истәлекләре, әйе, шулай. Башкасына караганда Türkçe сөйләшә иде, миңа караганда татарча сөйләшә иде. Синең белән татарча гына сөйләшәдер, әйеме? Минем белән татарча сөйләшә иде. Андан татарчаның нигезен салдык. İnternet aşağı çıkkaç күп татарча yazgan, татарча сөйләшкән иптәшләребез булды. Аралашырга. Аралашырга. Андан соң татарчаны әзрәк кинләштердек. Edebi Tatarca söyleşemeyim indi. Lakin yolda kalmazdık yine. Anlaşırlık var mı? Anlaşırlık söyleşem. Yolda kalmazlık. Yolda kalmazlık iyi. Tataristan'da, Başkırıstan'da yolda kalmazlık söyleşem şükür. Elbette зур халык һәр вакытта да кечкенәрәк, азрак санлы халыкларның телләрен дә йота, диннәрен дә йота. Без аны үзебезнең Россия мисалында да күрәбез. Ләкин Төркиягә үзебезнең динебезне саклыйбыз дип киткән үзебезнең татарларыбыз да динебез бер дип шулай ук ассимиляциягә дучар булганнар. Ilk килгән әби бабайлар күрше Türk авылларына караганнар. Tilimiz bir, dinimiz bir, mezhebimiz bile bir, birge. Hemen kız alıp birge başlaganlar. Şulay Bulgaş Türk yakına Tatarlar bir eğlendi, eğlenip gitti. Tizrek asimilasyon tizrek bargan degen söz değil mi? Çünkü din bir tilimizde anlaşıla. Anlaşıla, iyi, iyi, şulay buldu. Lakin barımızda Tugan tumaçalarda biz Tatarız deyip söyleyler. Bugün әле тапшыруга әзерләнгәндә дә Әхмәт әфәнде мин Төркиягә китеп, төпләнеп калып, Төркиядә яшәгән кешеләрдән чыккан зур кешеләрнең исемнәрен барлап чыккан идем. Менә тамашачыларыбыз белә торганнардыр. Великолепный век дигән кино күрсәтәләр бездә, татар төрк киносы. Аны күпләр беләләр инде. Кабат-кабат карыйлар, бик матур төшерелгән нәфис фильм ул. Шундагы геройларның берсе дә Шахзада. Ларның берсендә татар кешесе уйнаган икәнлеге аңлашылды менә мин бүген генә белдем аны шулай икәнлеген. Шуңа күрә татарлар әлбәттә төрекләшсәләр дә үзләрен татар икәнләрен яшермиләр һәм менә бу артистның да бөек артистның да татардан чыккан артист икәнлеге язылган үзенең биографиясендә. Хәтерегездә булса, мин Төркиягә баргач, сез мине үзегезнең Хавза шәһәрендә таныштырган идегез. 2005 елда булса кирәк. Әйе, 17 елда Сәлих Әхмәт абзый белән. Сәлахетдин абзый. Сәлахетдин абзый белән. Сәлахетдин абзый белән. Сәлахетдин, мин ул вакыттагы күренешне әле дә хәтерлим. Ул, әлбәттә, Төркиядә туган. Аның әти-әниләре дә бәлкем Төркиядә тугандыр, бәлкем монда Башкортстанда туганнардыр. Ләкин ул күз яшьләре белән миңа сөйләгәне самаварын тотып, менә бу минем әбиләрем, бабаларым алып килгән самаварым, бердән-бер аларның истәлеге дип. Һәм ул бик хыялланган иде Казанга килергә, татар җирен күрергә. Ләкин теге вакытта юллар ябык иде, килергә ярамый иде. Аның әле хәтеремдә булса, аның хатыны да син анда баргач, син анда кулга алачаклар, син анда тоткын булачаксың дип үзенә күрә сакларга тырышкандыр инде, үзенең хәләл җефетен. Ләкин ул мәрхүм булды, дөньядан китте, әби баласының җиренә аяк баса алмыйча. Менә андый әби бабаларының җирләренә аяк басырга теләп, менә аларның җирләрен күрергә теләп яшәүчеләр сездән башка да бармы? Бүген үзең генә килдеңме син? Мин ике туганым, энекәшем белән килдем, Рәҗәп белән. Ләкин Төркиядәге бар татарларның бөтенесе Казан белән Tataristan bilen bik kızıksınalar, kilirge bik uyluylar, lekin kilip kütüğü kayda kalasın, niçin kizesin, til bilmegeş, avrak deyip kilirge kıyın bulalarga. İyi. Ahmet Efendi, mene min bilüyümçe, sina әле әбиең bizden alıp gitken әниләре үзләре түгел, үзе Төркиядә тугач инде ул анда яшәгән, анда үскән. Әти-әниләре, әби-бабайлары алып килгән җырларны өйрәтте дип әйткән идегез. Җырларны әбием өйрәтте миңа. Аларны язып алдыңмы син? Исеңдә калдырдыңмы? Алып яздым, әйе. Җырлыйм да әзрәк. Münacatlар бар, җырлар бар. Burungu Tatar җырлары 130 yıl aldan sülengen. Hem şunda saklanıp kalgan diye bitirek değil mi? Üzgen bir şeyler saklanıp kalgan. Anı ben yazıp aldım barısında. Şularının birersin bizge tamaşaçılarımızga da başkarak күрсәтсәгез бик memnun bulur idik. Күрсәтер mi? İyi. Samavır koysan kaynarga, kayın bulsun kömürün. Samavır koysan kaynarga, kayın bulsun kömürün. Bizni kunak itken için uzun bulsun gömürün. Bizni kunak itken için uzun bulsun gömürün. Kökkü gercin köklerden bit, düşken buğday çüplerge. Kökkü gercin köklerden şul, düşken buğday çüplerge. İndini halleri terge, vakit kildi ki terge. İndini halleri terge, vakit kildi ki terge. Parahut kile, parahut kile, dingiz üstün tuzdurup. Parahut kile, parahut kile, dingiz üstün tuzdurup. Ellenişik ömrüm bitti, Яшь гомерләр уздырып. Бу җырларның, әлбәттә, моң сагыш белән сугарылган инде болар, әйме? Чөнки әниләре сөйләгәндер инде аларга, әйме? Юллар ябык, кайта алмыйбыз дип, әйме? Авылыбыз шундыйдыр дип сагынганнардыр, әлбәттә. Сагынганнар. Тукай үзенең Китмибез дигән шигырендә китмибез без анда, безгә мондагыдан эш кыен дип язса да, әйме? Ләкин китүчеләр булган һәм алар бит шулай ук кыенлыкны күп күргәннәр. Менә сезнең әби-бабаларыгыз да Хилмия авылына килгәнче бит әле алар бик күп михнәтләр күрергә туры килә аларга, әйме? Килгән вакыттан 12, 12, 12, 13 yıl sonra Birinci Dünya Savaşı çıkan bit. Әлбәттә, әйе. Bundan gitken babaylarının barısında saldatka alganlar. Avuldan iki yine kişi Suguştan geri qaytkan. Barısı da Suguşlarda Сугыш анда да туры килгән аларга, әйеме? Сугышта югалып, şehit bulup gitkenlerinde. Bir kıyınlıkta көргеннәр. Андан соң эбилер калганнар, тыл булып калганнар. Тул булып калганнар бала чага белән. Ашарга кыйын, табарга кыйын. Чирләр бар. Чирләр бар. Bir kıyınlık көргеннәр eski килгән бабайлар, эбилер. Алар хәзерге Хилмия авылына килеп утырганнармы? Башта ук әллә башта икенче җирдә булганнармы? Malatya дигән bir şehir бар. İlk evvel anda yer күрсәткәннәр. Ләкин агач булмаган, отун булмаган, урман булмаган җирләр, урман булмаган җирләр biz iş oşamagan. Yandırırga otun yok, aş pişirirge otun yok. Sıyır tezegi bilen bir ev. Gazap çekkenler. Gazap çekkenler. Biz bunda yaşarken mümkün tükül deyip geri kaytırga oylaganlar, yolga çıkanlar. Ondan sonra Samsun şehrinin Havza rayonuna kilgeç şehir hocası bunları işitken muhacirler geri kayta deyip Allah'ını şakırgan bin sizler burada orman içinde yer birem. Siz gitmeyiz bunda kalıgız deyip etken. Ceyli orundan birimiz. Ceyli uyganın birip deyip Hilmiye avılını kürsetkenler o cinlerini. Karaganlar orman küp, havası eybet, hava turuşu eybet. Tuğan yerlerge aşağanlar. Metlüşke kürgenler ona, metlüşke üleni kürgenler de bul yak bizni yakka bir oşagan deyip anda uğraşkanlar. Hilmiye avına uğraşkanlar. Ahmet Efendi, Hilmiye avulunda da hazır kişiler bik az deyip ettiniz siz, değil mi? İki ev gayle kaldı indi. Varlık iki güne gayle, İki gayle kaldı. Barısı da şehirlerge başka German iline, Almanya'ya hem İstanbul şehirlerine, tigi şehirlere gittiler indi. Demek bizde gene tugul, Türkiye'de de avullarının yazmışı şuayrak hal ителә, mi? İyi. Yaşlar şehirge küçüneler, avullar şunda yaşap kalırlar da buğun kadarı değil mi? Avullar akırına bu şey değil mi? Avullar bu şey, sıyır asırga tilemeyler, yeşler. Bütün ilgide bitirlik sağlık işlerge, sağlık üstürge tilemeyler. Jingligine turmuş gerek mi? Şehir turmuşu yukalıp gitti indi avılımız. Sizin Tatar avuluna şulay bitti mi? Elle bütüge baram, elle başka Türk avullarda. Türk avullarda bitti, Türk avullarda bitti. Kart kişiler kaldı avullarda. Onlar da pensiye çıkanlar kübüsü işlemeyişe aşağı pişip yatalar anda. Pensiye rahat kurmuş. Pensiye rahat kurmuş, iyi. Türkiye'de de haller biz işitip durabız değil mi? Enflasya, işsizlanu, dünya halleri bütün җирдә bir türlü bitindi. Sizde pensiya yaşı neçe yaşta hazır? Pensiya yaşı yanı işe kirgenler irler 65, kadınlar 60 yaşında pensiya çıkarlar. Rusya'daki şey bu. Rusya'daki şey iyi. Lakin eski vakitte işe kirgenler 25 yılını tuturganlar, işlerge 25 yılını tuturganlar pensiyaga aldılar. 25 yıl stajı bulan kişiler var değil mi? İyi. Lakin bu yakta da haklar ay sayın algan akça hakları ezeydi. Pensiyaga çıkaç kup kişi bulgaç. İyi. Күп кешегә бит инде бирер өчен дә күбрәк акча кирәк. Күбрәк акча кирәк, әйе. Пенсия фонды ул теге безгә дә әйтәләр инде, ул чиксез түгел дип әйтәләр, әйеме? Шуңа күрә яңадан үзебезнең татарларга кайтсак, татарлык әлбәттә тел шул зур илдә яшәгәч, ул телнең өйрәнмичә булмый инде. Шул телдә яшәгәч, шул телдә укыгач, шул телдә тормыш итәргә мәҗбүр булгач, ул телне белмичә булмый инде. Ләкин татарлыкны тагын нәрсә? Исемнәрдә саклыйлар. Менә сезнең улларыгызның, балаларыгызның исемнәре ничек? Татарчамы? Балалар һәм төркчә, һәм татарча бергә. Зур малаем Энес, бәләкәй малаем Селим. Сәлим. Сәлим, әйе. Татар исемнәре белән төрк исемнәре бергә. Ошашлар әлбәттә. Ошашлар, бик бик якын. Бик якын. Алар үзләрен татар икәнлекләрен беләләрме? Татар, без татарбыз диләр, нык татарбыз диләр. Алар да килергә уйлыйлар, алар белсә бу ел Казанга. Әтиләреннән күрмәк, алар алар да сезнең үрнәктә шулай итәләр. Килергә уйлыйлар, алар белсә. Иншалла. Ният итәләр. Шулай булсын, ниятләре тормышка ашсын. Амин. Казанны сез бит моннан ничә ел элек була инде ул? 2007 елда килгән. 7 елда, беренче тапкыр. Әйе. 17 ел вакыт үткән, 17 ел вакыт үтте, әйе. Ничек ничек үзгәреш күзгә ташланамы Казанда? Килгән кеше без инде безгә үзебез Казанда шәһәр бина төзелеше, юл төзелеше бик яхшы булган 17 елда. Күзгә ташлана, әйеме? Күзгә ташлана. Ләкин татарча сөйләшкән кешеләр әзәйгән кебек, әзәйгән кебек. Читтән килгән кешегә күренә инде ул. Сезгә шулай тоела, әйеме? Шулай. Юлда калмаслык дип әйтәсез менә, татар белән аңлаша аласызмы? Казанда калсагыз үзегез менә Казанда килгән кешеләр, Казандагы урамда кешеләр белән аңлыйлармы сезне? Яшьләр начар генә дә, өлкәннәр аңлыйлар, өлкәннәр аңлыйлар, әйе. Мәрьям әбинең рухына рухы шат булсын, әйме? Амин, Сезне татарча өйрәткән өчен. Тагын ул өйрәткән берәр мөнәҗәтне дә әйтеп күрсәтсәгез иде тамашачыларга. Борынгыдан килгән мөнәҗәтне. Bu dünyanın sefası küp, sefa birlen cefası küp. Bu dünyanın sefası küp, sefa birlen cefası küp. Bizge digen külmeklerinin cünü birlen yakası yok. Bizge digen külmeklerinin cünü birlen yakası yok. Bu dünyada heva birlen, bütün işim hata birlen. Bu dünyada heva birlen, bütün işim hata birlen. Bugün affı rica birlen, sina sığındım Allah'ım. Bugün affı rica birlen, sina sığındım Allah'ım. Ey şulay. Рәхмәт. Рәхмәт әбиегезнең рухын саклаганыгыз өчен, татар рухын саклаганыгыз өчен, үзегезнең балаларыгызга татар исеме, татар сүзләрен сеңдергәнегез өчен. Димәк, үзебездән тора дигән сүз инде, менә. Кая гына китсәк тә, 100 ел үтәме, 200 ел үтәме, татар бетә дигән сүз ул хәтта үзеңнең аңа мөнәсәбәтеңнән тора. Әгәр дә бүген бетәм дип әйтсәң, бүген бетерергә була, әйеме? Менә әбиеңнәр монда тумасалар да, алар шул рухны сезгә сеңдергәннәр. Аллаһ Тәгалә алга таба да шулай насыйп итсен. Амин. Шулай булсын. Оныкларыгызны шулай үстерешергә, аларның татар итеп үстерергә һәм үзебезнең бүген тапшыруны карап утыручылар да аңлаганнардыр. Барысы да үзебездән тора. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәерле көн. Шулай булсын. Шулай булсын. Күпне күргән, күпне кичергән ата-бабаларыбыз буыннан буынга күчеп килүче рәхәт булса да торган җир, сагындыра туган җир дигән әйтемне тик торганнан гына уйлап чыгармаганнардыр. Һәркайсыбызга да үз туфрагында, үз туган җирендә рәхәт чигеп яшәргә язса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.